Мин бер нәрсә генә телим. Кан коярга. Эдди, без качарга тиеш түгел, начар егетләрне ашарга тиеш. Мин бит ерткыч. Миңа азатлык кирәк. Башта явызлыгыңны кулда тотарга өйрән. Югыйсә икебезне дә Рейвенкрофт төрмәсенә ябып куячаклар. Кешеләрне ашамаска. Минем тәнемдә яшәргә теләсәң, кагыйдәләрне үтә. Гафу ит, белмим ни булды. Әйдә турайтам. Әйдә. Тагын сугу өчен. Син бәхетсез. Эдди Брок. Мин сиңа яңалык бүләк итәм. Вак кешеләр маньякларны ярата. Әйт, нигә мин? Бар булганым синеке, бар булганың минеке. Мин кеше каны тәмен беләм, ләкин бу ул түгел. Моңарча теләгем бер генә иде. Кан коярга. Мин акылдан язмадым. Мин үч итәм генә. Мин качам. Син кая? Бу бит кызыл. Тиз бул, кире кайт. Аннары теләгән кемне ашый аласың? Антмы? Әйе, ант итәм. Килештек. Эдди. Син миңа абый шикелле. Туган кан. Веном 2. Минем өчен шатлана аласың. Ул безнеке булырга тиеш. Котлыйм. Юк. Гафу ит, мин ялгыш. Юк, Юри. Аларга гаилә психологына кирәк.